Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. In şepleri, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Тапшырып башларга вакыт бит. Шулпан, безнең бүгенге тапшыруыбыз да бит татар яшьләренә багышланган. Әҗрәбез нәкъ шуның турында. Әйе шул, ярый алайса. Бүген безне тапшыруда менә нәрсәләр көтә? Нәрсә инде иң кадерле, кыны битен җиренә җиткереп әйтер икән. Так, прекрасно. Мине мактаган булалар инде монда үпкәләтмәскә дип. Мен өйгә кайтасы килә. Өйгә кайтам. Шулай итеп, дуслар, эфирда яшьләр тукталышы. Сезнең белән Чулпан, Һәм Руслан. без башлыйбыз. Кышка чананы җәйдән әзерли башлар. Сәләтле җәйгә әйдәманнарны кыштан. Ничек инде? Кешедә сәләт уятыр өчен махсус белем тупларга кирәк. Ягъни мәктәп бетерергәме? Нәкъ шулай. Тулырак алдагы сюжетта. Сережа, хәлләрең ничек? Нигә дәшмисең? Аңламыйсың мәллә? Татар телендә белмисең. Әйдә маннар мәктәбенә барабыз. Онда татар теленә дә өйрәтәләр. Оннары педагог ситуацияларын шешәргә өйрәтәләр. Беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтәләр. Әйдә, киттек. Сине дә өйрәтәләр. Әйдәманнар мәктәбе ел сайын 100дән артык яшьләрне укыта һәм елдан елга бу сан артып кына бара. Әйткәнемчә, биредә укучыларны төрле ситуацияларны хәл итәргә өйрәтәләр. Мәсәлән, мин беренче ярдәм күрсәтү дәресенә эләктем. Без әйдәманнарны әңгәмә нигезендә сөйләп алабыз, алар белән күбрәк танышырга тырышабыз, аларның сыйфатларын беләбез. Ләкин әлбәттә, төп шарт ул татар телен белү, чөнки безнең сәләт мөхите ул татар телен үстерүгә юнәлткән. Хәзер минем янымда басып тора ике әйдәман. Берсе Айзат, ул әле әйдәманнар мәктәбендә укый. Берсе инде Айсу, ул әйдәманнар мәктәбендә бетерде һәм тәҗрибәле әйдәман. Син ничә мәртәбә инде әйдәман булдың? 6 тапкыр әйдәман булып бардым. Чынлап та бик тәҗрибәле. Хәзер без ул тәҗрибәне сынап карыйбыз. Мин аларга төрле педагог ситуацияларны күрсәтәм һәм аларны хәл итәргә тиеш. Киттек. Беренче ситуация. Мен өйгә кайтасы килә. Өйгә кайтам. Тынычлан. Әйдә, сөйләшеп алдык. Нигә кайтасың килә синең өеңә? Мен монда бер кемдә дустым да юк, бер кемдә Әлеви. Барысы да әйбәт булар. Әйдә, без бергәләшеп Алан янына барыйк. Сиңа дуслар табабыз. Ничек табасыз сиңа дусларны? Әйдә, бергәләшеп сөйләшик. Син тынычлан. Бөтен әйбердә әйбәт булар. Син безгә кирәк. Без сине җибәрәсебез килми. Синең күп талантың бар. Алай бер кемдә әйткәне юк иде. Рәхмәт, Айзат апа, әйдә киттек. Булды, хәзер Айсыл апа. Өйгә кайтасы килә. Тынычлан. Әйдә, өйгә кайту сәбәпләрен уйлап карыйк. Нигә кайтасың килә? Аны әни бар. Тәмле ушаталарында. Монда тәмле ашатулармы ни? Ну, тәмле ушаталарында да. Ба син үзең генә килең дусларсыз? Яңа дуслар табасың килмиме ни синең? Килә, ничек табыргасың? Елаудан туктарга өчен, тынычланырга һәм барлык кирәкмәгән уйларыңны калдырырга. Син сәләт аланына килдең, яңа дуслар табырга, яңа белемнәр алырга, яңа эмоциялар калдырырга. Өйгә кайткач, барысы да идәгечә була. Ә монда син өйдән ял итер өчен килдең. Шуңа күрә сиңа тынычланып, хәзер төркемгә барырга кирәк. Ял итәбез, дуслар табабыз. Икенче ситуация. Азат абый, не надо мне этот татарский язык. Зачем мне этот сәләт? Я и без него. Мне зачем татарский язык? Нигә алай итәсең?
Әйдә сөйләшеп алдык аның турында. Нәрсәгә? Мин уйламамча сиңа татар теле кирәк, чөнки син үзең татар кызы. Һәм без сәләттә без татарча сөйләшергә кирәк. Минемчә татарча син белергә тиеш. Ярар инде татарча сөйләшербез әле. Айсулап, Кайы? я не хочу говорить на татарском. Зачем это надо? Нигә? Мы же живем в России. Әйе, син бит Татарстанда яшисең, дөресме? Ну, әлегә, да. Кара, син сәләткә килең, сәләттә эш төрле мохит. Татарча, русча һәм инглишчә. Русча без барыбыз да беләбез. Инглишчә шулай ук хәзер бик күп бала инглиз телендә сөйләшә ала. Ә татар телен белү хәзергесе вакытта безнең республикада гына түгел, Россиядә да татар телен белү ул бик зур байлык булды. Чөнки татар теле безнең ана телебез, ә ана телебезне безне онытырга хакыбыз юк. Шуңа күрә, әгәр дә син сәләткә килгәнсең икән, сәләттә татар телендә сөйләшү ул төп кагыйдәләрнең берсе булып тора. Менә күрәсезме, дуслар, сәләттә татар телен белергә бик мөһим. Ул татар теленә бик зур өлеш кертә. Тәҗрибәле дә, яңа өйрәнүче әйдәман да бик үзен матур әйбәт күрсәттеләр. Сәләткә уңышлар телибез. Татар халкы көннәр буе ашамыйча тора. Ләкин ул көненә 10 тапкыр сөтле яисә инде җимеш белән чәй эчми икән, димәк ул татар кешесе түгел. Шуңа күрә без хәзер сезнең белән сезгә дә, дусларыгызга да, күршеләрегезгә дә ошаячак чәй әзерлибез. Һәм әлеге чәйнең бер серле ингредиенты бар, ләкин аның турында бераз соңрак. Иң беренче чиратта әлеге чәйне әзерләр өчен безгә кара куе чәй, гранат суы, кайнаган су һәм хуш исле бөтен яфраклары кирәк булачак. Иң беренче чиратта без буш савытка кара куе чәй салабыз. Безнең киләсе этап гранат салам. Аны инде әлбәттә кара чәйгә караганда әзрәк салабыз. Безнең киләсе этап ул гади кайнаган су, һәм без аны чокыр тулганчы тутырабыз. Һәм иң мөһим этапларның берсе ул инде бөтен яфраклары. Без аның иррәк яфракларын безнең тәмле чәйгә салабыз. Әлбәттә инде ул матурлык өчен түгел, тәм өчен дә бик мөһим. Ләкин әле бу да минем серле ингредиент түгел. Хәзер инде серле ингредиент вакыты. Ул да булса Руслан. Шаярам әлбәттә. Иң мөһим ингредиент ул инде әлбәттә яныңда яхшы дустың булу. Ул вакытта теләсәң инде чәй дә иң тәмлесе булачак. Тәмле бит? Тәмле, исетмәле. Менә чәй ясадык, янымда яхшы дустым бар, ләкин нәрсәдер җитми кебек барыбер. Әлбәттә, чәй янына татлы, иң баллы татар ризыгы җитми. Ул да булса шәк-шәк. Аның турында алдагы сюжетта белербез. Татарлар дигәч бүтән милләт вәкилләрендә һәм бүтән илләрдә торган кешеләрдә кызыклы гына ассоциациялар туа икән. Менә мәсәлән, татарлар ул нәкъ шул 13нче гасырда Руска һөҗүм иткән монгол татарлары. Татарлар әле дә машина урынында атларда йөриләр һәм юртларда яшиләр. Татарларны бер кая да көтмиләр. Бу чакта инде урысның незваный гость хуже татарина дигән мәкале искә төшә. Татарлар тәмләп ашарга яраталар. Аларның инде визит карточкасы булган шәк-шәкне ашап ышатмаган кеше юк икән. Я, хәзер сезгә сорау, буларның кайсысы миф, ә кайсысы дөрес факт? Уйлап карагыз әле. Әлбәттә, татарлар турында мифлар күп булса да, шәк-шәкне барысы да белә, аңлый, ашый һәм үлеп ярата. Сеңбә татарча икән сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтәләм, минем белән сезнең ялыгыз тәмле үтәр. Майда кыздырылган һәм балга теренгән йомшак камыр кисәкләре татар халык ашларының алтын хәзинәсе. Татарстан кунаклары шәк-шәкләрне күчтәнәшкә дә һәм сувенир итеп тә тонналап алып китәләр.
Бүген біз бик қызықлы үстәханәгә килдек. Безнеңчә монда милләттәшләребезгә дә, Татарстанның кунакларына да булып кайтырга кирәк. Чөнки белгәнебезчә, Казанда булып чәкчәк ашап карамасаң, Татарстанда булдым дип әйтмәсәң дә була. Ә инде чәкчәк пешерә белмәгән татар чын татар түгел. Исәнмесез, Талия? Исәнмесез, кадерле дуслар? Башлыйбыз? Беренче чиратта ын илебез һәм аның өстенә йомырка ватабыз. Бер аш кашыгы шикәр һәм әз генә тоз истибез. Үзегез ышатсагыз, ваниль шикәре дә истәргә мөмкин. Камыр бик йомшак булырга тиеш. Шуңа күрә онны бик күп истәргә ярамый. Без аны шулай итеп әз-әзләп кенә истибез. Камырны бер якка гына булгатырга кирәк. Бу бик мөһим бер шундый кызыклы факт. Камырны шулай итеп формалаштырабыз һәм онны истәргә онытмыйбыз. Так, прекрасно. Мине мактаган булалар инде монда үпкәләтмәскә дип. Мин шулай рәвеш китергән булам. Тесто должно получиться очень мягким и нежным, но при этом не прилипать к рукам, вот как у нас сейчас. 20 минутка холодильникка куябыз. Безнең камыр 20 минут суыткычта торды һәм ул әзер. Без камырны менә шулай итеп әйбәтләп җәяргә тиеш. Идеаль вариантта аның калынлыгы 3 мм тирәсе килеп чыгарга тиеш. Махсус җайланма белән кулланып кичкенә генә камыр кисәкләрен формалаштырабыз. Бу карап торганда гына җайлы, менә бер тапкыр йөртеп чыктым мин, ә ул ахырдан кадәр киселеп бетмәде. Димәк, катырак басырга кирәк. 180 градуска кадәр җылынган майда кыздырабыз. Безнең камыр кисәкләребез шундый матур төскә керә башлады, димәк, алар инде әзер дисәк тә була. Бик тәмле исенә. Ышаныгыз сүземә. Соңгы партияны пешерә башлыйбыз, димәк, инде баллы сиропыбызны да әзерләргә вакыт җитте. 300 грамм бал һәм 80 грамм тирәсе шикәрне эретәбез һәм бер туктаусыз былгатып торабыз. Бал өстендә менә шундый көбекләр барлыкка килә башлады. Димәк, инде безнең балыбыз кайный башлады. Без аның менә нәкъ безнең камырыбыз шикелле төскә кергәнен көтәбез. Хәзер әйбәтләп, ләкин шул ук вакытта әкренләп былгатабыз. Асты да, өсте дә балга күмелергә тиеш, ләкин кисәкләрне ватырга кирәкми. У Талии хорошо получается, для первого раза она готовит великолепно. Шуңа күрә кияүгә алсагыз була. Ашарга пешерә беләм, менә шундый чәкчәкләр белән чәй эчертермен. Мин бит уйлаганым, моны куллар белән нәрсә китерергә кирәк дип. На самом деле можно потрогать руками. Очень красиво получилось. Спасибо большое, Талия. Мы с вами справились. Алексей, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бездә шундый искиткеч матур, тәмле һәм бик тәмле исле чәкчәк торты килеп чыкты. Ә хәзер инде ашыйбыз. Тамле булсын, кадерле дуслар. Бүгенге чыгарылышыбызда татар яшьләре турында сөйләшәбез икән, бөтен дөнья татар яшьләре форумының вәкилләрен чакырмыйча булдыра алмыйбыз. Шулай итеп, бүген студиябызда кунакта Амил һәм Зөһрә. Сәлам, дуслар. Сәлам. Кәефләрегез ничек? Яхшы, синеке? Аллаһка шөкер, бар да әйбәт. Әлеге форумда сез нинди вазифалар башкарасыз? Күп кенә проектларның менеджеры дип әйтик, шундай оештыру эшләре буенча җаваплы. Сезнең форумга килгәч иң беренче җаваплы чарагыз. Әйе, әлбәттә хәтерлим. Мин беренче курста килгән идем. Мин татарча сөйләшәм акциясенең волонтерлар җыенына. Һәм шуннан соң инде мин әлеге форумга оешмага кирип киттем. Һәм беренче чара инде мин татарча сөйләшәм акциясе иде. Фәрин, бик зур эшләр эшләгәнсез икән сез килүгә.
Һәм инде, достар, безнең студиябызга килгән кунаклар без кыскача гына блиц опрос үткәрәбез. Бүгенге чыгарылышыбыз безнең татар яшьләренә багышланган. Шуңа күрә безнең сораулар да татарларга багышланган булачак. Шулай итеп, безнең беренче сорау. Татар алфавитында ничә хәреф бар? 39. Әлбәттә, дөрес. Алдагы сорау. Мин яратам сине Татарстан җырын кайсы җырчы башкара? Салават. Афәрин. Татарларның иң татлы ризыгы. Шәк-шәк. Дөрес. Сәләт яшьләр оешмасы кайсы елда эшли башлый? 94 елда. Дөрес. Иң авыр сорауларның берсе. Беренче тәүлек буена татар телендә эшли торган балалар каналы. Шаян ТВ. Әлбәттә, дөрес. Һәм инде соңгы сорау. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне. 26 апрель Елында әйтсәгез? 1986. Бик яшь була бит 1886. 1886 елның 26 апрель. Афәрин, бик дөрес җавап бирдегез, достар. Сез татарлар турында барысын да беләсез. 13 февраль студентлар өчен зур чара көтелә дип ишеттем. Гомумән студентларны безне нәрсә көтә анда? 13 февраль сәгать 4-тә Уникс концерт залында бик зур чара булачак, 1000 студент киләчәк. Ул менә безнең татар яшьләре форумы тарафыннан оештырыла. Анда безнең 46 вуздан, Казаннан гына түгел, якын шәһәрләрдән дә студентлар җыелачак һәм чараның форматын TEDx форматында үткәрергә уйладык. Һәм инде анда Казанның татар шәһәр берләшмәләре белән таныштыру булачак. Гомумән менә Казанга килгән студентлар, алар төрле шәһәрләрдән, авыллардан киләләр һәм Казанга килгәч, индидер аны рус шәһәре дип уйламасыннар өчен, гомумән татар чаралары һәм татар берләшмәләре белән таныш булсыннар өчен без шундый чара үткәрергә булдык. Азакта инструменталь музыка концерты булачак. Ул безгә инде таныш булган эстрада музыкасы түгел, ул яңа татарча музыка булачак. Рәхмәт сезгә, бик зур. Сез әлеге уенны бик җиңел башкарып җиңеп чыктыгыз. Һәм инде без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Бүген Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы коллегиясе узды. Инде фойеда төрле масса күләм чаралар вакилләре төрле гәҗит журналлар, телеканаллар үз эше белән таныштыра башлады. Шаян ТВ каналыбызның төп геройлары да кунакларны каршы алды. Утырышта Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгараев һәм Татарстан Республикасының президент аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров 2020 елда масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләренә һәм каләм ияләренә яңа бурычлар билгеләде. Кыскасы, утырышта узган елга нәтиҗә ясап, бу елга максатлар куелды. Иң куанычлысы күчтәнәш тапшыруы режиссеры, алып баручысы Әлфинур апа Фатихова Татарстан Республика президенты указы нигезендә Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникациялар хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Распоряжение президента Республики Татарстан за многолетний плодотворный труд и вклад в развитие телевизионного вещания. Благодарность президента Республики Татарстан объявлена. Дәрсен генә әйткәндә, мин гомер буе балаларны яраттым, курчакларны яраттым. Мин Аллаһ Тәгаләгә шундый рәхмәтлемен. Минем ул язмышымны, тормышымны шушы балалар белән бәйләде. Аннан соң тагы бер нәрсә әйтергә телим, шушы кичкенә балалар белән эшләгән өчен миңа шундый зур бүләк биргәннәр өчен мин ихластан зур рәхмәтемне әйтәм. Җитәкчеләргә мине шулай күрә белгәннәр өчен. Алла бирсә, алдагы елларда да без балалар белән яхшы итеп эшләргә тырышырбыз. Димәк, нәтиҗәләр ясалды, алга максатлар билгеләнде, эшкә тотыныйк. Хәзер без сезнең белән татар яшьләренең иң кызыклы яңалыклары белән танышып китәчәкбез. Киров өлкәсендә Урта Шын авылында татар авыллары арасында хоккей чемпионаты узды. Киров өлкәсе
Татарстан һәм Удмуртия Республикасынан командалар җыелып келді. Әлеге спорт чарасы Бейік җиңүнең 75 еллыгына һәм ТСР төзелүнең 100 еллыгына багышланды. Ярышта җиңүне Урташын авылы хоккейчылары яулады. Татар өстәле уеннары буенча беренче чемпионатка яшьләр Екатеринбургка җыела. Әлеге көннәрдә Екатеринбургның Ельцин үзәгендә узачак чемпионатта Свердловск, Чиләбе өлкәләре, Пермь крае һәм башка төбәкләрдән татар яшьләре җыелачак. Чемпионатның максаты уен аша татар мәдәнияте белән танышу, татарча аралашу, татар яшьләре оешмалары арасындагы элемтәләрне ныгыту. Улан-Удэ шәһәрендә Байкал төбәгендә татар иҗтимагый оешмалары активы җыелды. Биредә ТСРның 100 еллыгы флагы эстафетасына старт бирелде. Дуслар, әлегә кыскача яңалыклар белән таныштык, ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Тәк-тәк, Шулпан белән Руслан татар трендлары һәм татар яшьләре турында сүз кузгаткан икән, мин дә бу теманы хуплыйм. Мин үз чиратымда Мәйдан ТВ телеканалына экскурсияга барырга булдым. Менә миңа бәхет елмайды, чөнки мин түгәрәк бәхет тапшыруның съемкасына эләктем. Ярый дуслар, хәзер инде соңгы кадр. Әйдәгез. Бер-берегезгә матур сүзләрне жәлләмичә, түгәрәк бәхет тапшыру аша җиткерә аласыз. Ә без исә сезнең белән бу атнаны саубуллашабыз. Бүгенгә шуның белән тамам. Рәхмәт, Эльвира. Син гадәттәгечә искиткеч. Эльвира, сәлам. Сезнең съемка ничек үтте соң бүген? Съемка шәп үтте, җиңел үтте. Мен карап тордым да, шундый уй килеп төште минем башыма. Ничек шулай текстны, зур текстлар, зур кытлаулар. Сез аны ничектер үз күңелегез аша үткәргән кебек тоелды миңа. Кытлауларны эчкерсез матур кытлауларны безгә бит инде үз күңелләре, үзләренең кадерле газиз кешеләреннән алабыз. Шулай булгач, әлеге кытлауларны җиренә җиткереп, үтеренә ноктасына кадәр җинтекләп укымасак, миңа калса әлеге кытлаулар адресатларына кадәр барып ирешмәс. Шулай булгач, шулай итеп җылы итеп укыбыз, тырышабыз. Биектауда яшәүче иң кадерле, иң яраткан кешебез. Менә тагын бер сорауны гафу итегез биргәнем өчен. Сез аны хаталарын үзегез төзәтәсезме? Яисә инде ничек бар шулай килеш? Юк, сөйләм вакытында, укыган вакытта искә төшеп хаталары килеп чыкса, әлбәттә үзебез төзәтәбез. Ярый, әйдәгез менә шул башын гына безнең тамашачыларга укып күрсәтик. Иң мөһиме, тиешле кешесенә барып ирешсен өчен кухнядан булса да залга әлеге үз фамилиясын ишетүгә кирип утырырлык итеп укырга кирәк дип тәкъдим итәм. Мәсәлән, әйдәгез миндә укып карамай. Биектауда яшәүче иң кадерле яраткан кешебез Габитова Рузалия Шаймардан кызының туган көне. Нәрсә инде иң кадерле? Кыны битен җиренә җиткереп әйтергә кирәк. Иң кадерле. Соң, Биектауда яшәүче иң кадерле, иң яраткан кешебез Габитова Рузалия Шаймардан кызының туган көне. Профессионал бар, профессионал инде миңа өйрәнәсе. Эшке кухня белән танышуны дәвам иткәндә, без Мәйдан ТВ телеканалының баш мөхәррире Илфак Хафизов белән әңгәмә кырырга да өлгердек. Илфак, әйтеп китегез әле, ни өчен Мәйдан каналының исеме? Нәкъ менә шундый сайлаганнар Мәйдан. Нәрсәне аңлату? Ул элеккелектән килгәндә безнең халык бит инде элеккелектән бөтен вакыйгалар халкыбызда мәйданда җыелган, халык җыелган җирдә һәм инде ул безнең бик нык туры килә. Мәйдан татар җырына дан. Ул җыр аерым бер мөхит, ул кешеләрнең яшәргә ярдәм итә. Без мәсәлән авыр чакта җырлыйбыз, кайф булганда җырлыйбыз, яңалыклардан җырлыйбыз. Ул безнең күңел халәте. Менә Мәйдан каналы инде татар җырына дан дидегез. Димәк, моны инде музыкаль канал дип атарга мөмкинме? Әйе, бу тулысынча музыкаль канал. Монда бар әлбәттә менә бу сөйләшеп утыруларда тапшырды, ләкин безнең алар җырчылар хакында, җырчылар белән бергә һәм аларның иҗатка кагылышлы. Без монда политика сөйләшмибез, ниндидер теге эшкуарлык юк монда. Бары тик җыр, бары тик әлбәттә инде биюләр, театр өлкәсеннән әзмәз генә, ләкин төп асылыбыз ул җыр, ул күңел халәте. Мәйданда лаеклы хит артистларның интернет тормышы һәм мин Илгәрәй. Киттек! Безнең бит инде менә яшьләр тукталышы, яшьләр карый безне, яшьләргә, студентларга нинди тапшыруларны карарга киңәш итәр идегез? Бар яшьләр өчен эшләнгән дискотека.
Әйе, ул безнең тадденс дип атала. Һәр шимбә көне сәгать 10-нан соң анда безнең менә нәк бийтә торган, жандыра торган җырлар бар. Дөньямны яратып, туган дип жан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк, Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Безнең әлбәттә рубрикалар бар һәм киләчәккә дә безнең яшьләр белән аерым тапшыру ясыйсыбыз килә. Ул да булса заманча музыка, заманча җыр һәм менә яңа заманча юнәлеш китте бит. Шуларга басым ясыйсы килә. Руслан, сен нигә шундый күңелсез? Нәрсә булды? Татар яшьләренә багышланган чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Руслан, моңайма инде. Татар яшьләре турында яңалыкларны ярты сәгать эченә генә сыйдырып булмый. Без алар турында киләсе тукталышта сөйләшербез. Әлегә сезнең белән сау булышабыз. Хуш. Пока. Эх, минем шәпләре